Исәнмесез, кадерле дуслар. Бүген без яңа курс башлыйбыз. Ул да булса шәҗәрә һәм аның мәнәсе. Гомумән, шәҗәрә темасына килгәндә, ул бик тә катлаулы һәм бик тә кызык юнәлеш тема. Гомумән, шәҗәрә сүзенә килгәндә, шәҗәрә нәрсә соң ул? Иң беренче чиратта татар теле әдәбиятында карасак, аның мәнәсе ул нәсел тарихын өйрәнү. Гомумән, татарларда гына түгел, чит милләт вәкилләрендә дә шәҗәрә өйрәнү сәнгате, аның тарихы бик тә катлаулы һәм бик тә бай. Ул да булса урысларда да, алманнарда да, гарәпләрдә, төркиләрдә, гомумән, чит милләт вәкилләрдә аның бик тә бай тарихы. Мәсәлән, этнограф язмаларына карасак, Тын океанының архипелагларында яшәүче абориген халыкларда 80-90 буынга кадәр белүче кешеләр бар икән. Бу инде шәҗәрәне белү практик мәгънәсен аңлата, чөнки бер-берсе никах мөнәсәбәтләрен, гаилә эзләре булмасын өчен шушы практик мәгънәсе дә бар. Гомумән, шәҗәрә темасына килгәндә, ул практик ягында да һәм инде мораль яктан да бик кирәк. Татар шәҗәрәсенә карасак, ул да аның тарихы бик тә бай. Ул барып тырышташа безнең Болгар дәүләте буенча Казан ханлыгы, Алтын Урда, ислам дине тарала башлагачтан 7 буынга кадәр үз шәҗәрәне белергә тиешсең. Бу инде гади кешеләргә, галимнәргә 9-10 буынга кадәр үз әби-бабаларны белергә мәҗбүри булган. Татар халкында шәҗәрә төзү инде ул аның бу тарихы бик тә күп. Аны төрле галимнәр өйрәнгәннәр үз вакытында, 18-нче гасырда, 19-нче, 20-нче гасырларда. Мәсәлән, 17-нче гасырда Сужы татары дигән безнең сословие булган, һәм Сужы татары дигән безнең ата-бабаларыбыз рус дәүләтенә хезмәткә кергәндә, үз шәҗәрәңне русча әйткәндә бернинди документ булган, юридик документ. Үзеңнең ата-бабаларыңның, чтобы подтвердить үзеңнең статусыңны, что син достоин служить на присяге русскому государству, на шушыны тарихи документ табылган, юридик документ дип әйтик. Үз вакытында аны шәҗәрәләрне рус галимнәре дә өйрәнгән, ул да булса Рычков, чит милләт галимнәре Френ, Березин һәм башкалар. Беренче шулай дип әйтик, катлаулы өйрәнә торган безнең галим, ул да булса Френ. 1816 елда Вена шәһәрендә Дәптәри Чингизнамы дигән кулъязмаларны ул бастырып чыгара, үз искәрмәләре буенча латин графикасында. Анда инде менә иң беренче бастырылган фәнни эш буларак була инде ул. Аннан соң инде менә 1819 елда Казанда бастырылып чыгара. Аны татар телендә өйрәнүчеләр өчен, ул да булса Казан университетлары студентлары өчен дәреслек буларак шул дәфтәр Чингизнамы чыгарыла. Үз вакытында Каюм Насыйри, безнең бөек татар галиме, җәмәгать эшлеклесе, ул да булса Хөсәйн Әмирхан, Шиһабетдин Мәрҗани, Ризаит Фәхретдин, алар үз чорында ул темага бик тә катлаулы килгәннәр, бик тә четерекле. Үз эшләрендә алар күп авылларга йөреп, шәҗәрәләрне җыеп, татар шәҗәрәләрен җыеп, төрле фәнни эшләр чыгарган. Мәсәлән, Хөсәйн Әмирханның 1883 елда Казанда басылган китабында 15-17 гасырларда шәҗәрәләрнең үзекләре бар. Ләкин шуны әйтеп бетерергә кирәк, шәҗәрә бүгенге көндә ул иң беренче чиратта тарихи документ булырга тиеш, әдәбиятләргә бәйле түгел, тарихи документ. 19-нчы гасыр ахырында, 20-нче гасыр башында Ризаит Фәхретдин да шәҗәрәләр җыю белән шөгыльләнгән. Аның архивында 200ләп татар шәҗәрәсе сакланган. Кайберләре 18-нче гасырның ахырына карый. Шәҗәрәнең үсешендәге үзгәрешләр дисәк, бу 17-нче, 18-нче, 19-нче, 20-нче гасырлар дәверендә
Ул да булса 18-нче гасыр шәҗәрәләре гадәттә кечкенә форматта ул кулъязмалар булган. Ул әлеге менә дәфтәр кәгазен күз алдыгызга китерсәгез, 25-34 сантиметрлык шундый форматта булган ул. Инде 19-нчы гасырга килгәндә, монда шәҗәрәләр зуррак форматта уже языла башлаган һәм аның комментарийлары белән тупланган. Гомумән шәҗәрә монда исемнәр генә түгел, комментарийлар да тупланган. 19-нчы гасыр ахырында килгәндә, шәҗәрәләр күп очракта амбар журналларына язылган булган. Шәҗәрәнең әһәмияте бик тә зур. Ул да булса, андай шәҗәрәләрдә язылган хан, мәсәлән, Морза, Тархан, аларның яшәү урыны, мәсәлән, Казан ягы. Ул да булса, менә безнең ата-бабаларыбызның нинди зур дәрәҗәдә булганны әһәмиятләгән, дәлилләгән. Шундый сорау туа, ни өчен бүгенге көндә нәсел шәҗәрәсен өйрәнү, аның төзү ни өчен мөһим? Иң беренче чиратта инде үз тамырларын табу. Чөнки үз тамырларны белү ул да бик тә әһәмиятле эш, бик тә кирәкле эш. Бу беренче чиратта. Икенче чиратта шул тамырларын табып, әлеге көнгә бәйле гаилә мөнәсәбәтләрен үзара тыгызрак итү, алар белән тыгызрак аралашу башлау. Мәсәлән, мин үзем мисалымнан китерә алам. Мин үз шәҗәрәмне өйрәнгән вакытта үз туганнарымны таптым Үзбекстан Республикасыннан һәм бик теге ачылыш булды. Яңа туганнар, алар инде менә Алла бирса, киләсе елга безнең туган нигезгә киләчәкләр. Гомумән, аның тарихы бик тә кызык. Татар тамырлары булса да, анда немец катнашы да бар, немец вәкилләре катнашы да бар. Әмма ләкин бүгенге көндә менә алар татар телен өйрәнә. Безнең белән аралашу өчен, гомумән туган нигезне өйрәнү өчен. Һәм әлбәттә инде өченче як бу тарихи хәтер. Шәҗәрәне өйрәнгән вакытта сез күп кенә белмәгән, сезнең әби-бабаларыгызны белмәгән, әти-әниләрегез белмәгән күп кенә очракта фактлар барлыкка килергә мөмкин. Мәсәлән, сезнең ата-бабагыз гражданнар сугышында, беренче бөтен дөнья сугышында катнашырга мөмкин. Аларның медальләре булырга мөмкин. Бәлкидер сез дворяннар нәселеннәндер, морзалар нәселеннәндер, кем белә. Менә шундый очракта үз шәҗәрәңне төзү, үз шәҗәрәңне белү, әби-бабаларны белү, алар нинди тормышта яшәгәннәр, алар нәрсә уйлаганнар, алар үзләреннән соң нәрсәләр калдырган, ул да бик тә кызык дип уйлыйм. Шәҗәрә төзү ул татар халкының бик тә бай мирасы һәм ул бик мөһим урында тора. Бу эш аша ата-бабаларыбыз үзләре генә түгел, милләтебезнең киләчәге турында да кайгырткан. Алар шәҗәрә ярдәмендә үз тамырларын һәм кыйммәтләрен киләчәк буыннарга тапшырганнар. Һәм без дә шушы максатка тугры булып, үз балаларыбызга, оныкларыбызга шушы бай мирасны калдырырга тиешбез. Шәҗәрә ул татарның рухи байлыгы дип әйтик. Тарихи хәтере һәм аның милли мәдәниятнең нигезе. Бу дәрестә без шәҗәрәнең нәрсә икәнен, ни өчен кирәк икәнен һәм аның шундый төп кемнәр өйрәнгән, ул шәҗәрәләрнең нинди форматта булганны карап үттек. Зур рәхмәт. Очрашулар кадәр.